Hayırlı gün istermisiniz? Яңа Гасыр каналында Канун, парламент, җәмгыять программасы. Аны мин Фәйрүзә Мәҗитова дәүләт сайтыннан алып барам. Бу атнада депутатлар караган мәсьәләләр, канун проектлары, санкцияләр чорында республика икътисадын тотрыклы итү чаралары. Алдагы ярты сәгатьтә шулар турында бәян итәрбез. Дәүләт сайты рәисе Фәрит Мөхәммәтшин Бердәм Россиянең иҗтимагый кабул итү бүлегендә халык белән видеоэлемтә аша аралашты. Сөйләшүнең темасы мәдәният йортларын төзү, яңарту, аларны саклау турында иде. Фәрит Мөхәммәтшинга иң беренче булып Тукай районыннан Зәйтүнә Камалиева мөрәҗәгать итте. Аның сүзләренчә, яңа бистәсендә хәзер 2000 кеше яши. Мондагы мәдәният йорты искергән, аңа ремонт кирәк. Дәүләт сайты рәисе бу объектның быелгы программага кертелүен хәбәр итте. Сезнең ярдәм белән шушы фатларны ремонтлап чыга алсак, без анда районның мәдәният музее итеп ясарга исәбебез бар. Сезне ишеттек, Ләйтенant Фарисовна. Сезнең Сельский дом культурада biz endi авыл мәдәният йорты бу перечига программага 2022 елга кирде. 43 миллион 636 мең сумлык программа белән мин тагын бер кат менә мәдәният министры белән сөйләшеп, хөкүмәтебез белән сөйләшеп, ярдәм итәргә тырышырмын. Контрольгә алырбыз, ярыймы? Фәрит Мөхәммәтшинга республиканың 7 районыннан мөрәҗәгать иттеләр. Ул һәр сорауны контрольгә алырга ышандырды. Быел республика бюджетыннан мәдәният йортларын төзекләндерү өчен 300 миллион сум акча бүлеп бирелгән. Икътисади вәзгыять катлаулы булса да, барлык программаларда гамәлгә ашырылачак дип белдерде. Бездә аңлау кирәклеген моның бик зур, нигә дигәндә клубларда, библиотекаларда күп кенә халык очраша, аралаша, яшьләребезне тәрбиялибез. Анда шуның өчен программаны киметмәскә дигән фикердә, әле арттырырга дип Рустам Нургалиевич белән менә бер сөйләшкәндә ул әйтте, карарбыз, тагын да шактый арттырырга мөмкинлек булса арттырбыз диде. Татарстанда өйгә газ тоташтыру программасы дәвам итә. Газда кертәсең, субсидия да аласың. Бер ел эчендә 1600 шәхси хуҗалыкка кадәр газ үткәргеч турба сузылган. Әлеге программа буенча кайбер гаиләләр 80 мең сум күләмендә субсидия ала. Бөек Ватан сугышы ветераннары, инвалидлар, мохтаҗ һәм күп балалы гаиләләр. Федераль программаның төп шарты газ йортка узган елның 21 апреленнән соң тоташтырылган булырга тиеш. Субсидия алу таләпләре турында Илгиз Шәкүров. Аллага шөкер, яңа илләрдә яңа газлар белән кулланабыз. Ләйсән Әхмәдиева күп балалы әни, май аенда янгын чыгып, өйләре көлгә әйләнгән. Менә хәзер яңа йорт торгызып, шатланып йөргән көннәре. Газ печи, уңайлы, шундый современный, өйне җылыта торган, монсы инде безнең мунчага бара торган. Әхмәдиевлар белән бергә Ләйсәннең икенче төркем инвалид әтисе дә яши. Канун буенча газ керткән өчен аңа субсидия тиеш. Куандык инде. Шул хәтта расходлар чыгарып эшләгәч, аны хәтле яңадан кире акча кайта дигән сүз бит инде, ярдәм. Бик әйбәт, Аллага шөкер. Бер генә тапкыр бирелә торган субсидияне Бөек Ватан сугышы ветераннары, беренче һәм икенче группа инвалидлар, сәламәтлек мөмкинлеге чикле баласы булган гаиләләр ала. Шулай ук күп балалы һәм кереме бер кешегә 10 мең сумнан азрак булган гаиләләр дә аңа дәгъва кылырга мөмкин. Әмма субсидия күләме 80 мең сумнан артмый. Яңа өйне салганда инде аның чыгымнары да бик күп. Без инде газ керткәндә 100 меңнән артыграк чыгым киткән иде инде. Һәм шушы программа буенча 80 мең кайта дип әйттеләр. Балтач районында 40 йорт хуҗасы субсидия алырга теләк белдергән инде. Газны йортка гына түгел, мунча яки хуҗалыктагы башка биналарга керткән өчен дә кайбер категория кешеләр өчен субсидия каралган. Договор подряда булырга тиеш, выполненных работ, акт выполненных работ инде газ тарафыннан, аннары соң аларның түләү кагазьләре, менә газ оборудованиеларның паспортлары булырга тиеш, түләү чеклары булырга тиеш. Яңадан үзләренең личный персональный данныйлар. Татарстанда хуҗалык чигенә кадәр бушлай газ трубасы сузу программасы узган ел башланды. Бер ел эчендә 1600 шәхси йорт янына газ үткәргеч китерелгән. Татарстан была проведена инвентаризация. Татарстанда йорт территориясе чигенә кадәр газ трубасы сузу махсус план буенча бара. Ул бушлай. Килеп туган вәзгыятьтә дә эш тукталмаячак. План буенча эшләргә ниятлибез. Әлеге субсидия газ керткән өчен бер йортка бары тик бер генә тапкыр бирелә. Аны алу өчен яшәү урыны буенча социаль яклау бүлегенә мөрәҗәгать итәргә кирәк. Гаризалар бу елның 1 декабренә кадәр кабул ителә. Россия хөкүмәте халык һәм эшмәкәрләр өчен өстәмә ярдәм чаралары кабул итә. Әйтик, ил хөкүмәте сайтында
махсус бүлек барлыкка килде. Анда эш эзләүчеләр, кредит каникулларын рәсмиләштерергә теләүчеләр, ташламалы кредит белән кызыксынучылар үз сорауларына җавап таба алачак. Андагы мәгълүмат тармагына карап төркемнәргә бүлеп бирелә. Танышыр өчен Россия хөкүмәте сайтындагы чикләүләр вакытында халыкка һәм икътисадка ярдәм чаралары бүлеген ачарга кирәк. Халык борчуы. Узган атнада шикәр комын кибетләрдә табып булмады. Бу атнада принтер өчен кәгазь табып булмый дип зарланучылар артты. Россиянең күпчелек шәһәрләрендә шулай икән. Базардагы хәлне өйрәнүче белгечләр моны моңарчы күрелмәгән хәл дип атый. Офиста кулланыла торган гади кәгазь хакы 2-3 тапкырга арткан, 5 тапкырга кыйммәтләнгән урыннарда бар. Аны да алып бетереп баралар. Кайбер экспертлар моны кертелгән санкцияләр дип, кемнәрдер кыйммәтрәк сатып калырга тырышу дип аңлата. Әлеге ажиотаж кайчан тыначак? Кәгазь белән бәйле хәлгә Динә Хисаметдинова ачыклык кертергә тырышты. Люди скупают бумагу. Дефицит якобы. Казанның Батыршын урамындагы канцелярия кибете без килгәндә монда сатуда бер кап кәгазь генә калган иде. Аның да бәясе 1083 сум. Мондый хәл 5 көн дәвам итә ди кибетче. Снегурочка была 311. Снегурочка элек 311 сум тора иде, 800 сумга менде. Ара фирмасының кәгазен дә шул бәядән саттык. Чаллыдан бер хатын кыз соңгы 8 капны сатып алды. Без Казанның Ленинград урамындагы кибеткә керәбез. Соңгы тапкыр 2 атна элек менә бу кичкенә генә кибеттә 20 тартма принтер өчен кәгазь булган. Һәр берсендә 5 кап. Нәкъ менә 2 атна элек аның бәясе дә 280 сумнан 685 сумга кадәр менә. Бүген исә бу кибеттә принтер өчен кәгазьне гомумән сатмыйлар. Альбина Кузьмина соңгы капны 4 көн элек саткан. Дефицит товарны халыкына түгел, башка кибетләрдән дә шалтыратып сорыйлар ди ул. Бу кәгазьне сатмыйм, ләкин заводта да юк, бер кайчан да юк. Бу пачканы үземә генә саклап калдым. Кәгазьгә ихтыяҗ башлангач, ксерокс аша күчермә ясаучылар да бәян арттыра. Элек бер документның күчермәсе 4-5 сум торса, хәзер 10 сумга кадәр. Но пока мы держим цену. Без әлегә бәяне 1 сумга күтәрдек, ләкин алга таба артачак. Бөтен җирдә күчермә кәгазьнең бәясе 10 сумнан бара инде. Моңа бер кеше әзер түгел инде әлбәттә. Баш-баштаклык бу. Офис кәгазен интернет кибетләрдән табарга була, ләкин бәясе бер кабы өчен 2790 сум, ә тартмасы өчен 12000 сум сорыйлар. Уртача бәя 1500 тирәсе. Очень дорого. Бик кыйммәт бит. Студентларга мәктәп балаларына эшләргә хәзер күз алдына да китермим. Мен бит бумага бар. Сезнең үзегезнең запасларыгыз бар. По поводу бумаги хотел спросить, ксероксный вот это, есть еще сейчас что-нибудь или по какой цене? Нету. Сейчас вообще по 15 пачек только каждый день бумага сдает. Офисларны кәгазь белән тәэмин итүчеләр дә аптырашта. Безнең телерадиокомпания күптән түгел 700 га якын капны иске бәядән алып өлгергән була. Без 3 айлык итеп запас алып куйдык. Бу проблема безне бик борчый. Кәгазь бәясе 350 сум тора иде. Бүгенге көндә ул 2000 га хәтле җитә. Бу хәзерге вакытта без бик экономист итәбез, кәгазьне ике яктан дагын кулланабыз. Казан мәктәпләрендә әлегә кәгазьгә кытлык юк. Әйтик, 17нче гимназиядә ел ахырына кадәр җитәрлек запасын үзебез күрдек. Алда экзаменнар тора, имтиханнар тора. Без инде аны да күздә тотып алабыз. Декабрь ахырында кәгазь алдык. Уку елы башында алабыз. Без аңа ул кадәр аптырамыйбыз. Монополиягә каршы федераль хезмәттә әйтүләренчә, әлеге хәл кертелгән чикләүләр белән бәйле. Кәгазьне аппак итүче рентген натрий хлорады читтән алына торган була. Россиядә бу химик матдәне ясаучы 4 предприятие бар. Алар булган ихтыяҗны 60% гына каплый дип белгечләр. Химия фәннәре кандидаты Ирина Докучаева сүзләренчә, мондый цехны Татарстанда да ачу мөмкинлеге бар. Для получения этого хлората натрия... Натрий хлорады реагентын булдырыр өчен тоз, су һәм электроэнергиясе кирәк. Булар бит барысы да бездә бар. Проблема электродлар сатып алу, яисә предприятиеләрне кирәкле җиһазлар белән тәэмин итү генә булырга мөмкин. Ләкин бу мәсьәләне дә шишеп була. Интернет басмаларының берсенә Россиянең урман сәнәгате берлегендә ак кәгазьгә бәя арту турында мәгълүматны гомумән дөреслеккә туры килми диләр. Бу товарга дефицит булмаячак дип ассызыклыйлар. Шулай да монополиягә каршы федераль хезмәттә кәгазьгә бәя арту турында мөрәҗәгатьләр килгән. Татарстанскую ФАС России поступает обращение, связанное с ростом цен. Мондый мөрәҗәгатьләр килә, хәлне күзәтеп барабыз. Россиянең сәүдә һәм сәнәгать министрлыгы мәгълүматы буенча, илдә кәгазь дефициты көтелми. Принтер кәгазьләре белән тәэмин итү бу көннәрдә җайга салыначак. Химикатлар безгә чит илдән кертелү сәбәпле проблема булды. Ләкин Россиянең бер предприятиесендә аны җитештерү технологиясе булдырылды. Илдә принтер кәгазен җитештерүче 3 зур оешма бар, һәм алар булган ихтыяҗны каплаячак. Бер атна эчендә кибет киштәләренә принтер кәгазьләре чыгачак дип белгечләр.
Он һәм шикәр үзебезнеке. Шуңа Татарстанда ипигә кытлык булмаячак. Республикада азык-төлек иминлеген тәэмин итүче предприятиеләрнең берсе Казанның Күмәч кондитер комбинатында шулай дип белдерделәр. Алар хәзер башкала халкының 30%-ын икмәк белән тәэмин итә. Бу санны 80%-ка җиткерергә дә әзерләр. Илдә катлауланган икътисади вазгыять шартларында аларның эше ничек үзгәрә, шимал мәсьәләсе ничек хәл ителәчәк? Рания Абдрахманова белеште. Казанның Күмәч кондитер комбинаты көн сайын биредә 60 тонна ипи пешерелә. Камыры өстән төшә. Эстетистомисильное отделение, аннан камырын воронкадан төшерелә. Формаларга салына. Шуннан камыр кабарырга, аннан мичкә китә. Оешма кибетләрне бөтен төр социаль ипи белән тәэмин итә. Хәзер Казан халкының 30% монда пешкән икмәкне ала. Менә ул яңа гына пиштән чыккан ипи, биредә аның 40-тан артык төре бар. Һәр стеллажга икмәкнең исеме һәм пешерү вакыты язылган. Менә шушындый тамгалар эленгән. Биредә икмәк 4 сәгать дәвамында суына, аннан соң аны пакетларга салып, кибетләргә тараталар. Илдәге икътисади вазгыять аларга да кагылган. Соңгы 3 атнада икмәккә ихтыяҗ 4% арта. Предприятиедә продукцияне заказ бирелгән кадәр җитештерәләр. Шимал белән проблема юк. Запас 3 айга ун тарту өчен ашлык ел ахырына кадәр җитерлек әзерләнгән. Ипи пешерер өчен бөтен сырье бездә бар. Резерв дибез инде, алар бар. Он, песок, май, су бар инде. Комбинаттагы барлык техника һәм җайланмалар Россиядә җитештерелгән. Шуңа запас частьләр проблемасы юк диләр оешмада. Ватылган очракта да резерв линияләр әзер тора. Кирәк булган очракта җитештерү күләмен тәүлегенә 160 тоннага кадәр арттырырга мөмкин. Шәһәр халкын, авыл халыкларын каторик монда киләләр инде тирәк круктагы районнар. Менә шуларны обеспечить итәбез инде без ипи белән. Россиягә карата чикләүләр кондитер эшләнмәләренә дә кагылган. Оешмада 2 тонна торт һәм пирожные ясала. Сегодня есть определенные сложности с поставкой. Хәзер экзотик эшлекләрне кайтарту белән кыенлыклар бар. Әйтик, киви, тропик җимешләр, тик тортның нигезе өчен кирәкле барлык продукция бар. Чикләүләр ассортиментның якынча 10%-на гына кагылырга мөмкин. Безнең өчен бу бик җитди үзгәреш түгел. Икмәк пешерүчеләр авыл хуҗалыгы министрлыгының да аерым контролендә. Аларны беризлексез шимал белән тәэмин итү төп бурычларның берсе. Икмәкнең социаль төрләрен пешерү өчен Татарстан бюджетыннан субсидия буларак 240 миллион сум акча бүлеп бирелә. Бу 1 килограмм икмәккә якынча 3 сум тирәсе дигән сүз. Моңа әле Россия бирә торган субсидия дәстәле. Әлеге ярдәм чаралары социаль төрдәге икмәкнең бәясен әлегә арттырмаска мөмкинлек бирә. Оперативно с ними вместе собрались. Ипи пешерүчеләр белән очраштык, проблемаларны уртага салып сөйләштек. Беренче эш итеп, он резервы булдырылды. Ул социаль ипи пешерү өчен файдаланылачак. Моннан тыш онны алган өчен акчаны 45 көнгә соңарып та түләргә ярый. Бу ярдәм чараларының берничәсе генә социаль тармак ихтыяҗлары өчен 3000 тонна шикәр запасы булдырылган. Бу хәлне тотрыкландыра. Димәк, социаль икмәк моңа кадәр ничек җитештерелгән, шул ук күләмдә калачак. Татарстан фермерларына ярдәм итү өчен федераль һәм республика бюджетыннан быел миллиард ярым сум акча бүлеп бирелгән. Әлеге акчага республиканың 4000 эшмәкәре дәгъва кыла ала. Бу хакта Татарстанның авыл хуҗалыгы министрлыгында белдерделәр. Фермерлар өчен 39 төрле субсидия әзерләнгән. Алар сыер, кәҗә һәм ат тотучыларга, сөт мини фермалары төзүчеләргә кагыла. Субсидия алу өчен гаризаны Мои субсидии платформасында онлайн тутырга мөмкин. Шулай ук авыл эшмәкәрләре өчен агростартап, Агропрогресс, авыл туризмын җәелдерү буенча грантлар каралган. Суммасы былтыргы дәрәҗәдә калган. Моннан тыш ташламалы кредитлар булачак. Бу атнада Дәүләт Советы тормышы депутатлар эшчәнлегендәге кайбер вакыйгалар турында кыскача безнең махсус сәхифә Парламент көндәлеге. Татарстан халыклары ассамблеясенә тагын 2 милли мәдәни берләшмә өстәлгән. Якутлар һәм тываларныкы. Хәзер бу оешмада 249 берләшмә бар. Узган ел Буа районында яңа халыклар дуслыгы йорты, тагын 7 районда вәкиллекләре ачылды. Бу пәнҗешәмбе ассамблеяның 2021 елгы эшчәнлегенә нәтиҗә ясадылар. Быел әлеге оешма эшли башлаганга 30 ел тула. Истәлекле дата уңаеннан Әлмәт, Яшелүзән һәм Алабугада халыклар дуслыгы йортлары ачу планлаштырыла. Фәрит Мөхәммәтшин Донбасста яшәүчеләргә гуманитар ярдәм җыю мәсьәләләренә аерым тукталды. Бу эштә барлык милләт вәкилләре дә актив катнаша ди ул. И нам важно, чтобы мы с вами в общество передали успокоенность, сохраняли спокойную дружественную атмосферу в республике, не терять человеческого лица, показать, чем всегда был силен наш многонациональный народ, взаимопомощью, милосердием и состраданием. Дөньяда сәяси хәлләр катланган чорда, менә милләтара аңлашуның, дуслыкның кадере арта бара. Һәм безгә үз илебездә, үзебезнең Татарстан Республикасында милләтара дуслыкны саклап калу бик мөһим.
Бүген Халыклар Ассамблеясына кергән 250-гә якын оешма үзара аңлашып эшли. Бу безнең эшнең төп нәтиҗәсе дип саныйбыз. Көн күреш калдыкларын айырып җыйган кешеләрне акчалата бүләкләргә кирәк. Татарстан дәүләт сайтының экология буенча комитеты рәисе Азат Хамаев шундый тәкъдим кертте. Кызыксындыру чарасы булса гына чүпне айырып җыючылар артачак ди ул. Бу таләпне үтәмәүчеләргә Азат Хамаев штраф салырга тәкъдим итә. Парламент депутатлары чүп реформасына үзгәрешләр кертергә кирәклеген дә ассызыклый. Бу мәсьәлә турында Идел буе федераль округының закон чыгару органнары берләшмәсе утырышында фикер алыштылар. Татарстан депутатларының тәкъдимнәре эшкә алынган. Төбәк операторлары чүп контейнерлары торган урыннар өчен җаваплы булырга тиеш. Түгелгән чүп өчен акчаны я норматив, я күләме буенча түләүне кертергә кирәк. Хәзер бу тәкъдимне федераль үзәк хуплавын көтәләр. Менә шушы үзгәрешләрне кертеп, бүгенге көндә ниндидер алга тәреш бирмәсәк, бүгенге көн һаман шушы реформа алга бару күренми. Чөнки бүгенге көндә кешеләрдән дә, организациялардан да, бүтән субъектлардан да бик күп җаваплар шушы регапиратларның эше буенча күтәрелде. Бу атнада дәүләт сайтында Татарстан президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү комиссиясенең утырышы булды. Анда үткән елда башкарылган зур эшкә нәтиҗә ясадылар. Телнең кулланылыш даирәсен арттыра торган проектлар күбәя. 2021 ел туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы буларак та әһәмиятле иде. Комиссия ярдәме белән башланган проектлар быел да дәвам итә. Яңалары да булачак. Туган телне саклауның яңа алымнары һәм беренче нәтиҗәләре турында алга таба. Өйдә идек. Ачуланмасам, кара. Безнең участковый кызык кеше булып чыкты бит әле. Дәүләт сайты фаисы бүген кино төшерү мәйданчыгын хәтерләтте. Яңа гасыр каналының узган ел чыккан иң популяр сериалы бер хәлне уйнаган мизгелләрне комиссия утырышына җыелучыларга тәкъдим иттеләр. Татарча сериал нәкъ менә Татарстан президенты каршындагы әлеге комиссия һәм Татнефть ярдәме белән төшерелде. Как говорит Эби, шакырганда барырга кирәк. 40 сериалы фильм төшердек. Һәм менә шусы әйтәсе килә, яңадан менә бу сезонда тагын бер фильм төшерәчәкбез. Анысы инде авыл турында, авыл хуҗалыгы турында, фермерлар турында. Бу фильмда бик кызык булачак. Шул хәтле рәхмәтем зур. Бу комиссия безгә булышты, акчасын да табарга, менә хәт төшерә башлыйбыз. Татарча кино төшерүдә, яңа җырлар яздыруда, татарча китаплар чыгаруда комиссияның ярдәме зур. Әлеге интерактив күргәзмәдә башкарылган эшләрнең бер өлеше генә урын алган. Шаян ТВ каналы белән тыгыз хезмәттәшлек нәтиҗәсендә Шаян Әлифба, Мин татар баласы, Балачак җыры һәм башка проектлар барлыкка килгән иде. Комиссия белән эшләнгән һәрбер проект ул уңышлы һәм халыкка барып җитә. Аның нәтиҗәсе шунда. Халык ул балалар, үзегез беләсез, балалар ул безнең яшь буынга кичкенәдән без татар теленең тәмен, ләззәтен үстерергә ярдәм итәргә тиеш. Татар җырын бөтен нечкәлекләре белән башкару осталыгын кунакларга Миләүшә Тәминдарова җитәкчелегендәге дәүләт камера хоры күрсәтә. 2021 елда Мәйдан каналы комиссия ярдәме белән танылган җырларга клиплар төшергән. Мәйдан музыкаль телеканалы үз репертуарын мәгънәле җырлар белән яңарту баету максатыннан Татарстан Республикасы президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү комиссиясе мәсьәләләре ярдәме белән 15 клип һәм 150 сәхнә язмасы төшерде. Үз алдына китерәсез, менә ничә артистка, менә халыкка танылырга мөмкинлек булды дигән сүз бу. Чөнки ул артистлар арасында дәрәҗәле артистлар да бар һәм әле танылып килүчеләр генә дә. Татарстан президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү комиссиясе өлкәннәрдән алып, кечкенә балаларга төрле өлкәләрдә үзләрен сынап карау өчен мөмкинлек бирде. Әйтик, Мин татар баласы проектына килгән эшләр. Рәсем конкурсы. Ул Шаян ТВ каналы белән берлектә тормышка ашырылды. Республиканың төрле районнарыннан балалар үзләренең ни дәрәҗәдә татар әкиятләрен белүләрен күрсәтте. Мондый мисалларны мәгариф, мәдәнияттә, фән өлкәсендә күпләп китергә була. 2021 елда тормышка ашкан проектлар турында комиссия әгъзалары, депутатлар, министрлар, галимнәр катнашында узган киңәшмәдә сүз барды. Марат Әхмәтов үрнәк мисалларны китерә. Татар теленә тәрҗемә ителгән уку асбаплары федераль исемлеккә кертелде. Балалар бакчаларының уку методик базасы ныгытыла бара. Татар теле кабинетларына интерактив такталар, мәктәпләргә күренекле шәхесләребезнең портретлары әзерләп таратылды. Милли онлайн мәктәбе проекты кысаларында төрле фәннәрдән татар телендә видеодәресләр төшерелә башлады. Комиссия тарафыннан телебезне саклауга һәм юнәлдерелгән һәрбер проект бәйгеләребез Президентыбыз Рустам Нургалиевич Миннихановның
хуплауы һәм аның ярдәме белән шул ук вакытта безнең күпләгән иганәчләрне җайлып итеп башкарыла. Татар телен өйрәнү өчен шартлар арта. Хокукый мөмкинлекләр буенча да хәл итәсе мәсьәләләр бар, ди Мәгариф министры. Закон нигезендә киләсе уку елыннан мәктәпләрдә татар теле дәүләт теле буларак мәҗбүри укытылырга тиеш. Тик стандартлардагы искәрмәләр буенча барлык мәктәпләрдә дә түгел икән. Стандартларда рус телендә белем бирүче мәктәпләр өчен Россия халыклары телләре һәм республикаларының дәүләт теле уку йортының яисә мәктәпнең мөмкинлекләреннән чыгып һәм ата-аналар гаризасы буенча гамәлгә ашырыла дигән искәрмә куелган. Бу исә ата-аналар тарафыннан уку предметы сыйфатында туган тел сайланмаганда туган тел һәм әдәбият предмет өлкәсенең мәҗбүрилеген инкар итә һәм фикер каршылыклары китереп чыгарырга мөмкин. Хәзер министрлык федераль үзәккә ана телен һәм дәүләт телләрен һәр уку планына кертүне сорап хат юллаган. Татар телен дәүләт теле буларак куллану һәм аны дөрес язу буенча да проблемалар бар. Моны комиссия тарафыннан үткәрелгән бәйге дәлилли. Татарстанның шәһәр районнарындагы меңләгән элмә тактадагы хатаны төзәттерәләр. Әлегә дәүләтнеке булмаган оешмаларның элмә такталарын ике дәүләт телендә дә язуны мәҗбүр итеп булмый. Булсын өчен законга үзгәрешләр кертүне сорап Марат Әхмәтовка мөрәҗәгать иттеләр. Бу җаваплы зур эшне сезгә тапшырабыз, Марат Готович. Башкарып чыгарсыз дип ышанабыз. Һәм инде әлбәттә без менә шушы канун тормышка ашса, бары тик үзгәреш кертергә кирәк. Нюанслар гына инде. Безнең дә кулыбызда көч булачак. Татар телен саклау һәм үстерү комиссиясе Татмедиа Республика агентлыгы белән актив хезмәттәшлек итә. Газет-журналларда үрнәк татар гаиләләренә, шәхесләргә, бишек җырларына һәм башка гореф-гадәт йолаларга игътибарны арттыра торган мәкаләләр даими басыла. Ә менә татар телендә яза алучы журналистларны әзерләү проблемасы кала бирә. Татмедиа акционер җәмгыяте каршында журналистика мәктәбе оештырылды. Татарстан журналистикасында белгечләр үстерүдә Казан Федерал университеты журналистика һәм медиа коммуникациялар югары мәктәбе үз өлешен кертә. Ләкин татар телендә юнәлеш буенча бюджет урыннары җидәү генә. Республика президенты юкләмәсе нигезендә 18 һәм 19 елларда барлыгы 16 студент институтка урнаштырылды. Тел проблемасын хәл итү, туган телнең куллану даирәсен арттыру максатында татар телен саклау һәм үстерү комиссиясе булган проектларны дәвам итә һәм яңаларын башлый. Әлегә Марат Әхмәтов әйтүенчә, бу эшкә һәркем үзеннән өлеш кертә ала. Финансларга барып терәлмәгән бик күп эшләребез дә бар. Хәтта һәрберебез үзебезнең хезмәт урынында үзебезнең көндәлек башкара торган эшебезне, чөнки башкара торган эшебез бәйле нәкъ телебез һәм милли традицияләребез белән бәйле. Biz аны җитдирәк җаваплырак башкарсак та, ул да безнең комиссия эшчәнлеге өчен, милләт язмыш өчен файдалы булачак. Татар телен саклау комиссиясе һәр өлкәдә зур эш алып бара, ди утырышта катнашучылар. Монда Марат Әхмәтовның төпле сүзе, киңәшләре һәм абруе зур роль уйнавын искәртәләр. Безнең өчен ул үрнәк булып тора. Без хәзер безнең сораулар өчен милли рухы саклау сорауларга хәзер бик зур игътибар бирелә. Марат Готович ул әйткән сүзне ахырына җиткерүче эш белән халыкка һәм bütün тирәлеккә җиткерүче, аңлатучы һәм аны күрсәтүче, тәсвирлаучы, дәлилләүче иң зур шәхесләрнең берсе. Әлбәттә, bütün проектларны үзе игътибар белән карый, барысында. Менә башта без аңа концепциясын бирәбез. Аннан соң урталаш проектны эшләгәч, аннан соң инде бөтен эшләп бетергәч, һәр проектта менә үз проекты булып карый ул. Татар телен саклау комиссиясенең бу утырышында министрлыкларга эш юнәлеше бирелде. Әйтик, милли мәгариф өчен педагогик кадрлар әзерләү, татар мәктәпләренең укыту методик, материаль техник базасын ныгыту, туган телдә иҗади конкурслар уздыру. Кыскасы, комиссия ярдәме белән җанланган милли тормышны тагын да кыздырып җибәрү. Бүгенгә менә шушылар, игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Нәкъ бер атнадан очрашканга кадәр мин Фәйрүзә Мәҗитова сезнең белән сау булашам. Кануннарны белегез, парламент тормышын күзәтегез. Сау-сәламәт булыгыз.